Аш янында күп сөйләсәң, аш калырсың ди татар халык мәкале. Ләкин бу кагыйдә миңа кагылмый. Чөнки мин сөйләмәсәм, кем сөйләр? Кунакларыбыз сөйләрме? Дөрес. Кунаклар да сөйләр, мин дә сөйләрмен. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыру һәм инде рөхсәт итегез кунакларыбыз белән танышырга. Танышу дип әйтү зурлап булыр инде ул, чөнки саларны бик яхшы беләсез. Мин дә башлар белән минем сул ягында басып торучыдан татар сәнгате, татар театры легендасы дип әйтергә кирәк. Татарстанның халык артисты, искиткеч яхшы күңелле, изге күңелле, белмим инде шундый яхшы инде менә беррәгә башка эпизодларда табып торам. Исламия Махмудова, Исламия апа килде безгә кунакка бүген. Исламия апа, хәерле көннәр, исәннәрмесез, саулармысыз? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Сау килдегезме? Исән сау килдек. Яңа еллар белән. Или беренче тапкыр бит әле мин менә монда чыгышам. Мен беренче тапкыр безнең аш су бүлмәсендә. Икенче кунак һәр хәлдә инде беренче тапкыр гына булмаса да. Менә Булат нигә кунакка килдем? Кунакка килдем, әмма ләкин менә сиңа бүләк алып килдем. Сразу бүләкне бирәсезме? Беләсеңме нәрсә? Мәхәббәт чишмәсе дип атала бу. Бу безнең гаилә. Менә монда бит гаиләләрбез һәм театр артистлары да бар монда. Һәм минем театрда барган спектаклем, әсәрем менә монда язылган. Югалып калмасын әле дип истәлек итеп Хәлилнең 75 еллыгына, үземнең 70 еллыгыма чыгарылган китап бу. Менә сезгә истәлек булсын Ләйсән белән балаларыма. Без бит әле билетлар да бар әле, шакыру билетлары да бар. Шакыру билеты да. Вот Ләйсән изгетләкләр белән Исламия апа Махмудов. Истәлек. Яңа премьера чыгардык. Аяз Абигиләҗевнең Былбыл кыш. Шунарга да чакырам. Килгезгәрме? Рәхмәт. Акробилетта Тинчурин театрына Алла бирсә барабыз. Алла бирсә килегез. Рәхмәт. Ярар. Рәхмәт Исламия апа. Ярар. Тапалгамда тора. Һәм инде сезнең бүген көндәшегез. Көндәш. Бик оста пешекче. Сезнең яраткан кызыгыз, типшик кызыгыз. Икесен дә яратам. Зелеля төркеменең солисты, Татарстанның ат казанган артисты, шулай ук артисты, актер да, композитор да, язучы да, регалиялар шактый күп. Ләйсән Махмудова. Ләйсән, сәлам. Исәнмесез. Мин китаплар язмадым шул. Бик матур сезнең яңа студиягыз искиткеч. Молодцы. Ну мин әлбәттә инде буш кул белән килә алмыйм. Мин дә әзрәк күчтән эшләр алып килдем. Шулаймы? Бу сезгә Ирак Австралиядан алып килгән кичкенә шундый кызыклы әйберләр. Менә монсы магнитиклар һәм менә бу MP3 дискында Тоже Австралияданмы? Юк, ансы монда күп җырчылар, анда мин дә бар. Айрым махсус Ләйсән Махмудов җырлары. Алла бирсә. Музыка на дачу, бу ситеге дачага. Да. Как раз ситеге җир казыганда музыканы кабызасыздар, әйбер тотканда. Бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Әйдәгез бергәләшеп тәмле көрәшебезне башлыйк. Әйдәгез. Шынапта инде сез әйттегез бүген без көрәшеп тормыйбыз дип. Көрәшеп түгел инде менә нәрсә пешерә беләм. Мин әни белән көрәшә алмыйм, ничек әни белән мин көрәшим инде. Әни мине өйрәтеп күпме нитеп аннан алган бөтен тәҗрибәм, шуңа күрә. Булат, хәзерге яшьләр безгә караганда стараклар. Алар белән ярышып та булмый. Без бит инде авыл балалар, авылда үскән. Әле безгә рәхәтләнеп ашарга ризыклар да юк иде бала чакта инде. Бәрәңге бар иде. Тыкмаш пешерә, әниләр итләр була иде инде. Ул инде бәйрәм була иде. Нидә теге хайваннар суйгач инде ул гел дә инде нидә кыш көне суя идек бит инде. Теге туңдыргач инде. Инде җәй көне тузлап куя, холодильниклар юк иде ул вакытларда. Менә шул тузлы итләр белән. Аллага шөкер дигез яшьләр, бик рәхәт заманнарда яшибез. Искиткеч, Аллага шөкер. Әйдәгез башлык тәмлек. Әйдәгез. Бисмилла әйтеп. Тапшырыбызның шарты буенча Исламия апа мин сезгә әйтәм. Инде күбрәк хәзер билгеле бер вакыт эчендә менә бу бирелгән ризыклардан сәдер пешерергә, әзерләргә кирәк. Бер салат, бер кайнар ризык. Ләкин инде безнең күреп торасыз дуслар да күрә монда, безнең телевизион тамашачыларыбыз да ашыбыз инде кайны ит белән. Ни өчен? Аллаһка әйтик, Исламия апа ул
bu ishga bek javobli kelgan. Biz avul bolasi narsa bilan istaydik indi de, shunga uyda to'qmash bosdim maxsus, endi kecha to'qmash bosgan. Hali bugun ertan kelishligini endi alarni urab, restoraga kesib, bizga olib kelgan. Shunga to'qmashni osh bilan istaydim degan, şimdi hali men kelgach vaqt bo'ldi bit. Biz oshni itni qo'ydik pishirga. Rahmat, bek zo'r rahmat. Dirishdan de shin yuragim bilan, shin ko'nglim bilan o'zim kesdim. Shay ittirib, tegi mashinadan chiqarmadim. Motor mashinasi bormi? Mana uyingizda. Yo'q, deydi baqshadagina bor, tegi qo'l bilan shay kesatirgan endi. No, odam bilan kesmayman. Ey, ol yalqalar. Bu men o'zim maxsus elimni buning xatli itib kuyovlarimni de siylaganim yo'q. Mana tiqmashlar kesib endi. Bugün endi bugün hazırlanıp geldim. Benim xatni ismi de Leysel, şu an men kuyov bo'lib turman sizga. Yari rahmat. Ayy, bugunga. Avul shabushin avul. Oshag'an shig'ana. Ayy. Hozir mana bunda qo'ygansiz salat yasizmi? Ayy, orasida qadigina bular mana narsa bunda. Biz siz bilan oralashsak, сөйлерсек bugun bek rahat bo'lacak. Allah bersin. Maşlaşırsak. Leysel, alaygana buldura olmasınga ayy. Bunda o'tsa tegiz bo'lsin uchun biz qo'ydik barangi bilan keshirini shu pishiriga. Rahmat. Leysel kerak dedi. Menga kerak, men mana bularga qarab gulyash pishiramdir deb o'ylayman. Ham gulyash barangilikli bo'laydi. Ayy, barangilikli. Ham ani tegi anining iti pishkach, anining itin ezgini sirab olamda. Ansa salatga ketishak. Itli salat. Yarar. Bilesin beni it. Birem endi qizim. Birem, Allah bersin elimizga. Ya, aytamiz. Kurashimizni boshladik desa to'g'ri. Bismillah aytib tutunamiz endi. Tatar oshi har vaqtda da bismillah bilan boshlanadi. Bismillah bilan boshlansa, jamni bo'lar deb o'ylayman men. Bizda shoy deb boshlanadi. Samia opa, bizim bir tane topshirishning general sponsori bor. Ayy. Ko'kmara metal savod zavodi Oshiq aksionerlik jamiyati. Ko'kmara Saudiya markasi vaqt bilan sinalgan savod bor. Germaniya texnologiyasi bo'yicha bizda Rossiyada yetishtiriladi. Mana bu o'ng'aylashlarga zamon shart savod bor. Siz internet gibi taşıda alasınız mana. İnternetga kirganda o'zingiz kirmasangiz qizlaringiz, bo'lmasa kuyovlar, bo'lmasa unuqlar kirib zakaz berib, igizga olib ketirib berishaklar. Rahmat. Bulat, men ilgirdim, shol oldim. Olg'ash. Tag'in bir ikkini olursiz. Kerak. Qachonda ziyon etmay, ali baqshaga bir ikkini ilib qo'yasiz. Salmishda yirtimiz bor bet, anda kerak. Mana. Shunga bu tavalarni qizdira olasiz. Endi itlar, baranglar bunda. Pishatirib. Biz kirishik. Qorali Bulat menga bit gulashqa bo'lg'ana jetmay, menga bit kerak. Menga zo'r kerak. Ha, nima bo'lsa jarima. Vahshat deydi, davay. Все qo'yamiz. Biz uni olishtiramiz. Olishtiramiz. Bu qizdira turgan bo'ladimi endi? Bu qizdira turgan, gulash yemada bo'ladi. Так, mana pakamanda, bu pakamanda. Men tutundim. Ayy, Samia opa, mana. Kichik tayyor. Ya, Samia opa, mana biz endi avul xalqi deysiz. Avuldan o'sgan bolalar deb. O'shanda ilgari masalalar oshalaydisin mana. Qishitqan dedi men tog'i mana ekzotikroq hozir avullarda azirlanmay turgan rizqlar. Qishitqan oshi degandan mana endi bu qishitqanni ipiga de salaları yani solmalı şu qishitqanni deya turgani nega oshirga endi temni bo'lmay bitindi deb u begirakda aybat bo'lgan ekan. Hozir oshib biz bilan hozir jeykana bir ish topqir oshab olamiz, endi 4 topqir oshirga qo'shalar endi. Ish topqir. Qishitqanni. Ayy. Oshqa da salarsın, tabaga da salarsın, yumurqa bilan shu temni bo'ladi tezlik. Kstати, men de pishiram qo'y vaqt qishdan oshi. Shulay ishsizmi xabar? Ayy. Sen oshag'ing yo'qmi? O big temni. O şeyga bir topqir bo'ladir endi. No shulay. Shu jeykini qishitqanlar chiqqan endi, qishitqanlar boshlarini tutdi. Shu eng aybat vaqtida. Neytigal biz tiqmash pishiramiz. Tiqmash bo'lg'ashingda hozir itin olaylik hali biz mana. Shuymi? Olaylik itin olaylik. Olaylikda ular birazroq so'g'on solib jiberam. Tegi shurpa temni bo'lsin uchun mana bu so'g'onni. Samia opa, mana qizlarimiz nasa oshlatib pishirdigiz. Sizlar pishiradigiz. Vaqt qoladirmi bu ham pishirga? Nasa oshab o'sdi balaqaylar. Balaqaylarim yani üstürdü endi ular. Singlim Ruziya qaradi, Mutugulni qamal chadrini.
Bizde hatırda o şuşunda anın koluna kaldıratırgan ejey günlerinde indi. Elbette eti bile enide yukarı elke oğluna koytatırganlar indi. Mene şuşunda eniler nerse oşatı hazır hacepsinem nişik olar şunun hatlı balalarını koytargan balalarını tuylandırdılar iken deyip. Nerse oşattılar iken değil mi? Ey nerse dibinde. Malları var ya mısın malları? Malları var. Yani irmişek, süt, katı. Alar var. Alar sütler, koymaklar, maylar var. Yine de nöbet Ural'dan da abi de koytarıp koya balana. Tege yüzümüzden rozda koytarasın elim urtanşısı. En de süteki şulpanlar alar ezerek sınırak koyaya başladılar. Emmelek kimine min kajepsinem yani koyulardan ara şulkat aşağıda bitirdi iken bir şey kayım deyip merhum Yani sen bütün birgen kuşaneşlerine üzerimiz aşağı bitirelim. Eli bulaydı en iyi de koydalarda değil. O vakıtta bir talon bile gidiyor. Talon bile bulga şimdi bir şey bereydi giyindi bularga yemiş aşarga. Hem yani de koyup takrarlardı üstüne çıkarıp koyun. Deveni beni sen alıp kayıttık gülek demeyteler dedi. Yüzleri iyi tutunalar dedi. Aşap da bitirelerdi. Aşısılar gelip koyduğun. Teki talon bile yılgan eyver bittiğinde. No kilgende eyvet ettirip tiyep kileydi gindi. Berengiz sen de yumurkasın, itin. Yaşasın oval. Yaşasın. Oval ne işler edik biz? Bir vakitte eti küçteneş getirdi. Niye indi bizge yana iye Raspet İbrahim'de bir bölmelik kvartira aldık da indi. Sonra görüge kelgen indi. Enini de alıp kelgen. Birgeleşip kelgenler de metem eti koyasın dedim. Eti yigizenen ide pot üstünde yatkanda eti kelgende salgan taksiyle keldiler. Ey sarılar jatta diger bir kapşık it alıp kelgen bir kapşık. Şundan soň eti koyayım. Ene bar tışıvalığız etigizde onda di. Eti yatkanda hatfa orman boylarında jirmimiken kim gene deyip jırlap jibberdi bizni körgeçte. Tışıp alırsız elle alıp kelgen itni 5-nji etaja men kızıp bereyim degan bu. Adres. Ne abi? Şundan alıp kirip diye zur mesela stel tögelidenge klient şeydik de şundan hazır itni boşata kapışıktan indi bala ittirip indi. Eyde aşağız eti en isen şakta biz enin bile ikevgine olsak iş kışaşap şayık bunu hat ittirdi. Onda kaz da var, ürdek de var, sarık iti de var, sıyır iti de var. Rahmet alar, mene şuşunda balalar açtırmadılar Allah'a şükür anda da eti eni bek eybetlep qarab eyberler pişiretirgani Allah'a şükür. Rahmet, Allah'ın rahmeti olsun. Orunlarını jmaqta bolsun mene şu. Ya Leysen. Soңғы aralarda neler pişiresin, ne retseptler öğrendin? Bir katlavlı bir Kurmagan halklar hamada şulup maylı. Özgərişlər kiritmədinizmi? Yo'q. Ratsionga deb aytdim dalik. Men Avstraliyada narsa öğrenip qaytdim. Avstraliyaga borib deysiz. Avstraliyada bir narsa öğrenmedim çünkü biz anda konak bulduk. Künetini Нәрсе шаптырмай, Австралия халқы нәрсе ашылғыма? Anda bilesizmi көбірек Uygur rızıkları, мен şunday biktemne anda. Biktemne. Tillerini yırtırılıp. Maylı mol. Yok maylı tügül. Qamır rızıkları. Ezrek bir şaklı itli, men yaratkan itli. Bir şaklı. Нәрсе айтамын, Австралия кетім әлі? Австралия бетінде. Сарық Австралия. Ишіктен еділмей. Кенгуруны сұрайсыңыз? Кенгуру, yok. Ne? Bulat eni bilen şaşatır hali. Şu men sen bilen şaşa başlaş. Bulat, mene ezgine maturaysın için, ime bulyon maturu bulsun için kişirde salam men neytip aşka indi. Bizim tatar başında. Ey kişirini de. Tak. Ey ne şuşlay. Matur bulsun için o. Köp gerek mi? Artık. Sen bayılır sizin halkta söyleşiriz. Bugün kuburaksın. Ben söyleşiriz. Yaran ben Leysen elenşe tapır kelgen bitinde. Ey, men bütün neylerim. Hazırlasın. Men tez günü anlarsın söyle bitirin, bütün neylerim. Bizga. Teatr turunda. Teatr turunda. Teatrda işleganingizga endi Benim 54 yıl 53 yıl oldu, 54. yıl bara Allah'a şükür.
Күшмә театрга килеп кергән. Бит әле бернинди музыкаль белемсез. Әйе. Менә алыгыз, мин артист дип, менә Килеп кердем. Мин килеп кердем шулай 63 елны шул Казанга килгәч, кара йөрибез инде Казанны күрсәтә иптәш кызым Талия инде Пасхуддин. Менә бу Казан инде бу дип. Бу Казан Кремльгә килеп җиттек. Кремльгә килеп җитсәк, анда Спасский башняда шушындай эленеп тора. Объявление түгел, иклан түгел. Бу Күчмә театрының эмблемасы инде. Ай Аллам, әйтәм, Күчмә театр безнең авылга да килделәр бит, булар безнең авылда да булганнар бараннар, әйтәм, бездә Мәйсәрә исемле кыз керә торган иконарга инде, безгә артистлар әлбәттә, бездә бөтен артистлар булды инде. Хәзер шу Күчмә театрга мендек тә инде. Әйтәм, әйдә, нитек әле, карыйк әле, кереп әле театр күргән җук, авыл баласы бит инде. Уны бетереп, бер ел нидә мәктәптә эшләдем. Әйтәм, әйдә, карыйк әле, нинди була икән. Керсәк, ул баскычтан икенче этажга мендек. Кичкенә генә эш белмәлек квартира хәтле генә театр. Театр бинасы вообще күргән кеше түгел инде без. Шуннан соң килеп чыктылар да, әйтәм, җыештыручы Зәйтүн апа. Зәйтүн апа, әйтәм, Мәйсәрә исемле артистка мондамы динде. Акылым алар ди отпускага киттеләр, шул ди, монда ди директорлар да ди, режиссерлар монда ди. Шулар кирәк бит инде, Гатара. Юк, әле минем башымда да юк. Алар белән алай иректе. Шуннан директор белән режиссер килеп чыктылар инде. Кайтырга чыгып баралар булар да. Нинди матур кызлар монда килгәннәр. Дигәндә бу. Без әйтәбез, абый, авыл кызы бит инде шундый әрсез булганмын мин яшәктә. Абый, мин артистлык калыгыз әле дим. Синди Мөхәммәд Аби Хамзи булып чыкты директор, режиссеры Равил Аби Тумашев. Шуннан партург, ул заманда бит партургсыз бернәрсә миләр ниди нәрсә ди, каян ди укып бетереп килдеңме дигәндә, бу училищедан килдеңме ди. Юк, абый, әйтәм, мин бер каяда укымадым. Минем шул теләгем зур, әйтәм, артистка буласым килә мине. Алыгыз әле дип инде. Шуннан соң нәрсәләр эшли беләсең ди менә ди. Ялгара кызы бу имтихан. Нәрсә ди беләсең син? Безгә ди менә ди синең шикелле матур кыз кирәк ди, әлбәттә ди. Ул вакытта чәчләр узын, батырша бит инде, 19 яшь. Шибәр инде, аңар Никовта карады ул. Юк. Юк, яшь иде, шибәр иде, хәзер просто шибәр. Рәхмәт. Шуннан соң хәзер нәрсә кирәксең әйтәм, нәрсә эшләргә кирәк дип инде. Ни ди, җырлый беләсеңме ди? Мин әйтәм инде. Беләм әйтәм. Кама буе туган якла, гөлләр үсә торган як дип җырладым. Бик модада җырлый инде, шул хәтле бөтен халык җырлый. Шуннан ди, шигырь сөйли беләсеңме ди хәзер Равил Аби режиссер инде. Мин теге җанып торам күрәсен инде. Беләм әйтәм. Ну, нинди шигырь беләсең? Хadi Такташ, алсы Ром буйлап алса килә, үзе матур, үзе сикемле, үзе усал, үзе былай, бер усал түгел шикелле дим. Әди тагы ди, беләсеңме ди? Беләм, мин әйтәм, ничек ди, монда гармон юк инде. Җырларым әйтәм, иләлә. Үзем гармонда җибәрдем. Әди гармонда та беләсеңме ди? Беләм, әйтәм, минем абыем да гармончы, апам да гармончы. Бездә төрле гармоннар бар иде. Үзем дә беләм. Ну, алай оста түгел инде. Ну, башка чыга берничә чыгара идем инде. Хәзер дә чыгара алам әле, бая булса. Шунмы? Именно шулай итеп, булар ярар ди, обязательно синең уйный белүең. Әгәр аны тота белүең дә, инструментны белсәң дә бик әйбәт. Сәхнәдә. Шулай итеп, булар мине кирип киттеләр сөйләшергә ишәү. Булар мине алырга уйлаганнар да чыктылар да әйттеләр, кызым ди. Менә ди, без син ди бик ошадың безгә ди. Безгә ди менә бер кыз кирәк иде ди. Әйдә, ди, мин сиңа шуны әйтәм ди. Бу Күчмә театр. Монда кияүгә чыга алмыйсың. Акчасы юк, квартира юк. Гомер буе юлда йөри торган театр бу. Кайт, әти әниеңә әйт.
Шулай булса, килер. О, бик кирәкми миңа. Миңа кияүдә кирәкми. Миңа акчада кирәкми. Миңа фатирда кирәкми. Бер нәрсә кирәкми. Только артист кына буласым килә минем, дидем инде. Театральный училищега мин хат язган идем, уны бетергәч. Анда хәлиләр укыган булганда, кергән булганнар, 2 ел укып яталар иде. Әлек 4 елдан соң 4 елга гына алалар. Хәзерге шикелле җылда алмый. 2 ел әйдә бездә эшләп тор. Аннарысын барырсың. Менә шулай иттереп. Мин кирдем, кайттым да әниләргә әйтәм инде акчалар эшли башлаган имен. Күп сөйләп минем бәрәңгем изелеп китә күрмәсен. Шуннан киттез. Миңа итне биреп танытмак дәме? Ярар. Шундан кайттым, әниләргә кайттым. Казаннан менә Муса Җәлил памятниге тора бит инде. Шушыннан ишеп авылга чап төшердәй булдым инде. Шатлыгымны әниләргә әйтергә. Әним әйтә, мине театрга алдылар. Әлбин акча эшли башлаган идем мәктәптә. 70 сум акча. О, нормально. Монда мине 50 тәңкәгә алдылар. 50 сум зарплата белән. Шулай итеп, мин инде шатланып килеп, 1-2 ай ярдәмәл кассир булып, ирәнеп сәхнәне күреп, менә бик тиз бутафорлар белән инде анда таратасың бит инде. Менә шуша итеп, аннан соң Кәшифә Патумашева килде безгә, Равил абиның әнисе. Мине күрде дә Дулкынна Тирәнкүл дигән главный героиня итеп. Шуннан китте инде. Аннан соң мин һәр спектакльдә әби булсам да, ни булсам да һаман да әле мөнәҗәтен әйтәм, җырлыйм. Менә монда килеп кирдем дә шушы театрга, шушы театрда калдым. Укырга китмәкче булдым. Равил абилар инде хәзер син инде монда эшләүгә. Нишәп җиргә син хәзер главный рольләрдә уйныйсың дип. Шулай дип мин 4 ел эшлим бит инде. Хәлил килеп кирде. Театральный училищены бетереп. Һәм 2 ай гына без аның белән таныш булдык. Өйләнешеп тә куйдык. Менә шушы менә мәхәббәт җимешләребезне матур иттереп үстердек. Аллаһка шөкер. Бик эчтәлекле мәхәббәт тарихы булды, ва. Менә бит, менә тыңлап тордым. Мәхәббәт тарихы да бит бу театрга кирү тарихы да менә. Мәхәббәт тарихын бик каты белеп бетермәдек ансыз. Әле сөйләшербез. Бик күп нәрсә турында сөйләшәсе киләсе мәбә, ләкин спонсорларыбыз турында да матур сүзләрне әйтергә кирәк. Син эшләйин диеме? Мин эшлим. Кәләм инде ашламай диеме? Что син? Әни белән шундый рәхәт. Мин карап кыздырам, әни диге спектакль куйган шикелле сезгә монда җырлап та бирде күрсәтте. Дуслар, әлеге матур, ямлы, шундый нурлы аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетенә зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Рәхмәт сезгә. Һәм инде күрәсең матур белән мондый эшләмәләр бар. Лесән. Нау-хау. Нинди ул? Театрга помидор күрәсең матур. Искиткеч акылга. Аларны аерым бер компания эшли. Шулай менә аны карыйсың да Диге компаниясы. Менә шушы. Ашу нәрсә һәрвакыт офисы килеп торсын өчен аппетит уятса кирәк. Аның өчен Индиго компаниясына барыгыз. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә тапкалар да ясар. Барлык спонсорларыбызга зур рәхмәт әйтәбез. Без инде берничә минутка хәзер рекламага бүленербез. Бу вакытта инде эшләребезне эшләрбез, әле эшләнмәгәнен рекламадан соң. Димәк, ТМТV каналында тәмле көрәштә реклама. Дуслар, ТМТV каналында тәмле көрәшебез дәвам итә. Бездә кунакта бүген әле беренче тапкыр, безгә беренче тапкыр килүче Исламия Махмутова. Татарстанның халык, Рәсәйнең атказанган артисты. Режиссер икән дә әйтмәм бит әле, режиссер. Үзе актер, актриса, җырчы, композитор. Бөтен талантларыгыз сезгә күчкән инде менә бер-бер. Җиде спектакль куйдым. Үзегез 7 спектакль. Менә хәзерге көндә Лейсан син гафуин диеме? Юк, Хәзерге көндә сезнең 2 спектакльгез бара. Берсе күрәсем килгән иде. Икенчесе Мәхәббәт чишмәсе. Хәзер 12 ел булды инде Мәхәббәт чишмәсенә бара, Аллаһка шөкер. 13 ел син бит минем бер генә барды. 13 ел ансыз инде туктады, чөнки артистларыбыз картайгач, теге яңаларны кертмәгән әле. Менә шуңа бик әйбәт. Кертәчәкләр булсын.
Булыр Алла бирсә. Алла бирсә. Хәзер яшьләр күп театрыбызда, бик күп яшьләр. Шуңа күрә Талантлы яшьләр бармы? бар. Театрның киләчәген ничек күрәсезме? Әйбәт күрәм, Алла бирсә. Бик әйбәт күрәм. Чөнки без бит инде күчмәдә җирдә театр халыкка бер дә хыянәт итмичә, авыл клубларында теге бозлы, салкын көннәрдә дә без нәрсә режиссер куелган капурын аяклардан менә шушылай итеп хыянәт итмичә уйнадык. Шын менә шушы авыл клубын безнең театр бинасы бүген дип уйнатырган идек. Biz шушылай йөрдек без. Молодцы. Хәзер инде Аллаһ Тәгалә шушындай мөмкинлек бирде безгә. Теге безнең бина анысында ниләргә Мәскәүләргә барып, шундый рөхсәт белән йөрдек. Петициялар ясап. Бик. Бөтен язучылар кушылды. Булсын Казаныбызда 2 театр. Берсеннән Шакуров язып ташыткан язучы Шакуров Сәйт абыйны. Әйдә бүген кай театрга барабыз? Нигәме? Камал театрынамы? Әллә Тинчурин театрынамы дип инде. Сайлау мөмкинлеге сөйләшә. Спектакльләр, матур спектакльләр куйдык. Аллага шөкер, зур. Итил су ака торыр шуны не белән. Нурикән Фатах. Аннан соң менә Куражаны һәм аның балалары бик әйбәт. Асмин барады, мен студент вакытта бардык. Шулаймыни? Ой, бик тетрәнгән идем мин анда. Башмагым. Аннан соң нәрсә дим әле? Җырлы музыкальный спектакльләребез бик күп. Хәзер инде яшьләр биләрдә мөмкинлек хәзер бар театрда эшләргә, Аллага шөкер. Оркестрына хәтле булды хәзер безнең театрның. Аллага шөкер. Кайларда гастрольләрдә буласызмы? Гастрольләрдә Бер кызмы да ишеткән идем, Австралиягә барган дип. Әнисе Австралиягә бармаган, конечно, Абхазиядә булган дип сөйләде. Узган елны. Абхазиягә бардык. Менә 16-нчы ел бик бәхетле ни булды. Анда да минем шу спектаклем белән бардык. Күрәсем килгән иде һәм мәхәббәт чишмәсе. Инде монда кемнәр аңлар икән дип утырган идек. Наушник белән булгач инде анда нигә ял итәргә дә киләләр, диңгез бит инде. Диңгез белән булгач Башкириядән да бар, Мәскәүдән режиссерлар, кинорежиссерлар карап бик мактадылар, тәэсирләнделәр. Шуша итеп, аннан соң ниләр белән яшьләр белән бардык. Финляндиягә чакыру буенча бардык. Финляндиядә да булып кайттым. Шул хәтле. Ну чем не Австралия, Финляндия? Бик күңелле, бик әйбәт каршы алдылар. Менә мөмкинлектән файдаланып рәхмәт әйтик әле. Абхазиягә да, Финляндиягә да, сыйлаучыларга, озатучылар Сочига килеп каршы алдылар. Бик зур кешеләр, полицейскийлар белән инде. Мигалкалы машиналар белән. Әкәмәт инде, әкәмәт. Менә кинодагы кебек, Аннар инде Аллага шөкер жал итәргә быел дигән шул 16-нчы ел инде Резеда Төхфәтуллина белән Кырымда жал иттек. Диңгездә. Кырым. Искиткеч миңа үзгәргәнме? Күп төрле фикерләр бар. Әллә нинди үзгәргән дип үзгәргәнен, стройкалар бик бара. Әле анда теге троллейбуслар, иске троллейбуслар бездә теге билетларны компенсация итәйдек бит әле. Шундыйлар да бар. Яңарган теге элекеге Кырым теге иске йортларны алып саклый, матур архитектурасы дип әйтәләр. Шул вакытта калган. Шулай итеп, СССР заманнарында барган Кырым калган. Анда Лилияны алып барган, мин Лилия белән барган идек ял итәргә. Менә кызлар темасы. Кызлар, кияүләр белән сөйләшәләр килгән иде. Шунда 2 кыз булгач 2 кияү бар бит инде бераз гына. Конкурентлык дигән нәрсә. Ничек дус татуган яшьләрме матур гына. Конкурент? Берсенә конкурентлык түгелме дим, кияүләр. Алармы? Ничек конкурент булсыннар алар? Юкмы? Юк, әлбәттә. Андый көндәшлек юкмы дим. Аллага шөкер, анда юк. Мин укыган бер газеттә берсе агач эшләре белән мастер, икенчесе башка эшкә мастер дип йортны салганда бер дә читтән чакырмадык, үзләре килделәр, булыштылар, эшләделәр. Берсе бер эшли, икенче эшли. Шуңа күрә Ләйсәннеке Евроремонт эшли. Бөтен нәрсәле. Ренат инде теге артист кияү. Театрда артист кияү. Берсе артист кияү, берсе кем кияү? Юк, мин алай. Ренат инде кияүләр дип әйтмим мин. Кайвак улым да дип чыгып куя авыздан инде бик яратытканда инде
Мәйе дип кат яратканда. Балаларны бергәндә былай дип бердем. Кызларым дидем. Ошыймы, җегетләр? Шунда чыгасыз һәм миңа килеп бер вакытта да зарланмыйсыз. Гомерегезне үткәрәсез. Безнең нәселдә аерылган кеше юк. Шуңа күрә ничек булса да бергә торырга кирәк дидем. Аллага шөкер. Уңганнар, булганнар, нәрсәгә тотынсалар, шуны эшлиләр. Бөтен хәзерге яшьләр бит бик тиз. Хәзерге яшьләрдә дип әйтик анда. Тораларда да 1-2 көн, 1-2 ай. Вай, бу характерлар туры килмәде имеш. Юк. Яйсыз. Рәхәт түгел дип. Характерлар туры килмәскә могут инде. Юк, не килмәс. Без бит барыбер ни иҗат кешеләр. Номер тырышасың инде, әйе. Ул бит инде барыбер. Тырышасың. Гаилә итү, гомер итү бит үзе эш. Дөрес. Зур эш. Уен түгел. Уен түгел. Менә синең әнең анда гастрольләр турында сөйләде. Син үзеңнең гастрольләреңне әйтә аласың безгә. Мактанып шулай ук. Бездә ким куймадык дип. Австралия инде нәрсә сөйләйсә калды дип. Менә Австралияны белдек. Ишеттек. Анда бик киң күңелле кешеләр яши. Анда кунакчыл, менә бөтен әйтеп торам, бер көнне без узмады булай тыныч кына, чөнки безне гел кунакка алып китеп, истәлләр әзерләп, бөтен шушы анда булган диаспораның татарлары килеп безгә үз ниләрен сөйләп, Үзең тормышларын сөйләп, ярар ансы аңлашылды. Җырлыйлармы аларны? Безнең җырларны беләләрме? Әлбәттә. Бик беләләр һәм бик матур сөйләшәләр. Безнең шикелле генә теге бытовой телдә түгел, әдәби телдә бик матур иттереп, аларның әлбәттә ниләре бар, акцентлары теге сизелә инде. Сизелә бик матур акцентлары. Ләкин алар бит рус телен белмиләр, алар инглиз телен беләләр һәм татар телен. Сез беләсең, иң кызыгы, алар шундый әдәпле, итәгатьле, шундый иратлары шундый тыныч аларның. Әйтәм без теге Лейсан белән килдек тә, без Лейсан белән генә бардык бит инде нигә Австралиягә. Хәзер килдек тә, икебез айгыр шикелле итеп торабыз, ызгырып торабыз теге. Әйе, килегез, утырыгыз. Безгә теге нигә караган шикелле теге экзотика. Баядыр көн батыштан килгән. Кыргый көн батыштан. Әйе, шундый активныйлар без теге. Әйдәгез, менә теге Сабантуйда да. Әйдәгез Сабантуйда нәрсә. Анда бит тормыш шундый. Анда куалалар. Анда куала, кенгурулар анда. Аларны теге кычаклап, үбеп, теге төшеп, бик күңелле булды инде. Һәм 7нче көнгә шушы кешеләргә карый, бездә тынычлана башлады. Иң кызыгы беләсең нәрсә? Казанга кайткач, хәзер безнекеләр, әйдә, ашарга утырабыз, шулай сөйләшәләр, әйтәм. Нишләп кычкырасыз? Кая ашыгасыз сез? Мин белән шулай сөйләп, або кычкырмагыз. Бит әни. Әни, әйтәм, нишләп болай кычкырып сөйләшәсез? Әзрәк тыныч. Аларның менә сөйләшү рәвешләре миңа күчә башлады. Сеңгән. Һәм менә шушы татар диаспораның җитәкчесенә, әйдәп баручыларга Диляра Валиева һәм Шөһрәткә бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм алар түгел, Диляра гына килде җәйкене нигә кунакка. Әйе, безгә. Казан, ул бит Казан кызы. Ул Казан кызы, ләкин без аны үзебезгә, әнинең йортына Самышка алып барып, әйбәт иттереп каршы алдык. Хәйрәмитлегез. Мунча кирттегезме? Мунча кирттегезме? Шашлык. Бер күңелле булып китте. Инде әйткәндер, Австралиягә кайткач, шундый мунча салдырам ди. Утырганыбыз юк диде, булай утырганыбыз юк диде. Үзе аңлыйсың инде, Австралиядә ничек утыралар икән. Безнең янда күңелле була инде булат барыбер. Музыка, анда гармон алгандыр Исами апа, фортепианосын чыгаргандыр Лейсан. Ренат уйнамый бу, гармонда берәр баянда. Ренат. Юк, Ренат анда шашлык ясап ятты. Машалла. Я, без инде эш ахырына якынлаша бит. Әкренләп бер сүз бирәсе килгән, ниме сорау бирәсе сезгә. Алина Кабаева турында сыйлар. Сезнең туганыгыз икән бит. Ул 3нче буын, әнинең бабасы, безнең әнинең аның әнисе безнең бабай без бер туган булып чыкты инде. Алар югалып тордылар, теге нигә сугыштан түгел, сугышка кадәр алар китеп барганнар, Ташкент ягына, теге раскладчылык итә башлаганнар, күрәсен инде. Менә алар шунда калып, аннары соңыннан 64нче елны минем рәсемем чыккан Азат хатын журналында, шушыннан безнең туган бит бу дип
хат язды. Алар тапты. Нәбир апа алар тапты. Кызлар диска дип, теге нигәдер аралар эзелгән ул безнең. Миңа кайтып кергәндә шушай без сезнең туганыгыз дип, нигә Проспект Ибраһимова торай дигән бер бүлмәле квартирада алар үзләре эзләп таптылар. Хәзер инде Алина белә мисең синең туган икәнне? Белә, Алина нидә Ташкентта шагында без гастрольгә бардык. Берсендә әле ул вакытта 2 кенә яшь иде. Аннары 7 яшь вакытында бардык. Шуннан аннары гимнастика белән шөгыльләнәдер ул. Шөгыльләнә иде инде. Безгә ни дип күрсәттем, апаларга күрсәтәле, син дә артистка буласың бит дип әйттеләр дә инде. Ул бик зәп-зәңгәр бантиклар тапкан шул матур гына кыз бала иде нидеп инде. Аннан соң күргән җок, телефон аркылы сөйләшкәнебез бар. Мәйтәм, нигә син килгәч безгә монда кирмисең? Дим дә, апа без бит әзгә барам самал белән кайтам дип нитте инде. Алай Ул депутат кешенең вакыты юктыр аны. Инде, шулай мунчалар кертеп. Юк, алай бул. Асы юк. Марат, Вакыт юктыр. Чакырып бер. Марат әтисе бит знаменитый футболист иде. Инде пакта нитте инде эшләде гомер буе. Менә Марат абый белән без Инде ул менә Очрашабыз. монда Казанга кайтты, хәзер Мәскәүгә кире чакырдылар. Шакыр алдылар инде. Мәскәүдә ул хәзер киткәндә миңа былтыр туган көнемә бик матур Оренбургский платок пак шуны матур үләк итеп калды да апа, мин нигә китәм дип. Хәбәрдәштә шалтыратып торабыз. Аралашып хәбәрдәшеп торасыз. Әле абыйлар исән саулар, алар Ташкентта, Вәзих абыйлар нитеп инде. Алар инде хәзер олылар, әмма ләкин исән саулар. Бу Алинаның әтисе. Бабасы. Әтисе хәзер бабасы. Бабалары. Бабалар. Инде кем әле? Алина исемендә безнең базарлыматакта нидә бар? Спортзал менә Мәктәп мәллә. Спортзал. Юк, зал. Менә фильмны шунда төшереп кайттык без теге уеннан уймакны. Аның инде. Менә шушындый Менә шундый әйберләр икән Ләйсән. Син иҗатдан килгәндә без беләбез. Синең музыкаль биеклектә клибың бара хәзер. Алла бер сала бер Клип чыгып торасың, клипларында сольный карьераң дәвам итә. Бу беләсең, бу теге кинода менә кино төшерә алмагач, хотя бы клип төшерим дип барыбер теләк туа. Менә ел сайын ниндидер нәрсәдер ясыйсы килә. Нидер. Хәзер тагын берәр ул клиптан кала, тагын берәр клип бармы әле? Менә узган атнада гына без Руслан Трапезников дигән бик оригинальный җигет белән без дуэт яздырдык. Оригинальный дип ул ни? Нәрсә турында җыр, мәхәббәт турындамы? Кайда син мәхәббәт дип атала. Юк, мәхәббәт турында түгел икән. Мәхәббәтне эзләү турында. Җырлары бик ошый миңа. Аның стиле ошый, ул теге. Үзе язам әле? Үзе яза. Автор. Һәм ул менә Питердан килеп, без тиз генә, прям тиз булды ул. Менә тиз генә җыйга иде команда кирәк, анда безнең массовкада бар. Алай булса, Кызыклана клип чыкты. ул әле җыелмады, әле төшердек кенә әле. Менә узды гына ул. Әле күрәселәр бар Әле икән. ала бирсә, нәрсә булып бетәр белмим. Яхшы, Зөләйлә төркеме белән чыгыштырасызмы? Әлбәттә. Ул төркем Ул төркем эшләп киләдер бит. Бар. Менә бер әйбер әйтәсем килә. Безне кешеләр кай вакыт күрәләр дисәм белән икәү генә. Аңлатасым килә, чөнки без Зөләйлә төркеме филармониядә эшләй. Филармониядә эшләгәч, безнең Зөлфиябез спектакльләре булган аркада кайбер концертларга бара алмагач, теге без бит гастрольләрдә җырлыйбыз, без бит инде барыбер халыкка теге Рәсәй буйлап җырлыйбыз. Филармония. Бара алмагач, аңа филармониyaдан китергә туры килде. Һәм шуңа күрә хәзер без икәү генә чит төбәкләргә икәү җырлыйбыз. Ләйсән белән. Шуңа күрә аптырап калмагыз, без хәзер икәүдә чыгыш ясыйбыз, икәүдә чыгыш ясыйбыз. Үзем дә чыгыш ясыйм. Гомер бара. Каршылыгыз мин Зөләйлә дип. Юк. Мен өзім шыққанда Ләйсән Мәхмүтова деп шығам. Ярар. Уңышлар теләп калабыз без инде иҗатта. Рәхмәт. Достар, инде тапшырыбызның спонсорларына кабаттан рәхмәтләребезне белгерттек. Бүген тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы Ачык акционерлар җәмгыяте. Әлеге искиткеч табалар, кәштүрләр белән безне тәэмин итте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча бездә Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез
интернет кибет аша да аларга мөмкинсе шулай фирманың кибетләре бар Кукмарада да һәм Казанда да. Шулай Кукмара менә шундый мәрмәр истекле инновацион савыт сабаларда тәкъдим итә. Мондый савыт сабаларны юу да җиңел һәм аларда ризыклар да бик тәмле пешә, ябышмый да, көйми дә. Менә дигән табалар, кәштүрләр һәм игътибар итегез. Һәрбер Кукмара табасының төбендә исем япа менә сезгә әйтәм әле. Шундый фирманың язылган Кукмара логотипы бар. Әгәр дә сез берәр кая Кукмара сайлаганда андый язу булмый икән, димәк ул фальшивка. Шулай менә. Әле менә мин моны алмаганмынсысы юк. Менә мондый юк әле бүген. Әле кем белә, бәлкем бүген бүләк әйе. Инде әлеге яхшы ашу мәсьәлән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә журналистлар урамы 56 йортта урнашкан Центр мебели кибетендә. Центр мебели кибетенә зур рәхмәтләребезне ирештерәбез. Һәм әлеге матур эшләнмәләрне менә бу якты, ачык төсләргә бай эшләнмәләрне Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Арсы бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен, аппетитыгыз уянсын өчен шундый берләр куегыз. Аның өчен Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясыйлар. Я, безнең монда бөтен ризыклар да пешеп җитте диярлек. Монда токмашына салаты калды безнең. Бәрәңге әзер. Хәзер менә моны ит бәрәңгегә инде суган белән кишерде әзер. Әйе, хәзер. Сәмия апа, токмаш салабыз да. Салат әзер, эш бетте бит. Әйе, аннан соң менә деге токмашлы ашка бездә катык салабыз без. Менә ул тәлинкәгәдер бит инде ул. Юк, неге баргач та менә неге мөселман мәҗлесендә һәр вакытта да корбан ашлары, биләр ашларында гел катык була. Теләйм инде, теләмим, үзенең тәме белән генә ашыйсы киләме? Әмма ләкин без катык белән өйрәнгән, катык белән ашыйбыз. Biz de şöyle bugün akşam kararız. Ya, Leysen senin işin bitti bitindi. Benim mi? Tamam. Tukta, подожди. Manda gulaş degening мәлесен. Ey. Әзерлек дәрәҗәсенә җиткән. Кызлар хәзер булай эшләргә кирәк булачак. Сезнең ризыкларыгызны пешеп чыкты. Аларга хәзер алып куям менә. Дегустатор кирәк булачак. Дегустатор берничә минуттан әлегә аш сүнәсендә пәйда булачак. Хәзергә барыбыз бергәләшеп тәмле көрәшебездә реклама карыйбыз. Тукмачлы ашыгыз килсә, ашка истәмәй пана чакырыгыз. Ләкин үз тукмашы белән килсен, яме? Ничек диясез шулай була. Тәмле көрәшебездә дегустация сар вакыт килеп җитте һәм килеп җитте дип әйтсәм дөрес булмас. Безнең кунакларыбыз урында калды. Дегустатор ролендә бүген үзем. Үзем белгеч тә, үзем шеф-повар да мин монда хәзер. Үзем сезгә бәяне куям әле бүген. Ах, кызлар. Я, кайсыгыз сидең беренче? Белмим кемгә. Бу якка күңел тарта әле иншалла. Шулайдыр. Я, кайсынан башлыйбыз? Салаттан башлыйбыз безнең гадәттә. Бәлкем салатка киеп тормабыз. Салат инде, салат инде. Менә аш пешердем нәрсәле белән инде, токмаш белән. Име? Теге монда инде токмашка без катык та сала алабыз. Аннан соң ни? Кайнармаска салып, әйдәгез менә кашык. Яратмассың, башта ни булай гына куып кара син. Мен бер кырына бар, юк, бер кырына катык салам менә бер кырына. Әйе. Аннары ни борышыбыз бар, борыш кая лейсе. Борыш салабыз шулай тәмин иттереп инде. Менә борыш бар, мен менә борыш. Менә әзгенә борыш. Үзеңә шамалап кына, үзең шамалап. Мин борышны Кубашы ман. Шулаймы? Менә куып. Сәбә мин хәзер куып каранда сез миңа бераз гына бер бәрәңге белән бер ит салсагыз да була. Бәрәңге ярата. Киттек сәбә баскан машлардан. Җырлап. Иттәмле булган булсам апа. Шулаймы? Әйе. Бисмилла әйтеп пешердем. Мин аш. Бала катык белән дә тәмле икән. Тәмле, шуңа күрә. Бәлки монда камера сүндереп тора мин ашап бетергәнчә. Бик тәмле булган. Шәп. Ничек салайм? Җитә мен куып караган, менә дегустация сары шиңгенә, сәмә апа. Җитә булды. Мен итле ярата ул. Калганын без камера сүндерәч, миңа ашап бетерәбез аны. Шулаймы? Әйе. Ягъни икене куем инде, ике бәрәңге булсын шулай. Менә кешенең юмортлыгы каян күренеп тора бит. Дегустация сары эчендә инде әле берне түгел, менә икене дип. Дәрә бик йомшак. Йомшак булды. Бәрәңгеләре дә бик йомшак булган. Балалар бәрәңгене яратабыз инде. Булырга тиеш. Бәрәңге ашап истек бит без. Әйбәт. Бәрәңге турында менә мәҗәттә бар, менә спектакльдә. Халык җылый,
Ne? Berenli turunda mı? Kaçan söyleriz eken hanım? Hozir söylemayman endi Hozir söylemek spektaklda. Kelamiz spektaklga. Isam yapam. Til tishtirdik to'g'ri, butunlay barisi eski kish. Bittamli. Jaraydi. To'qmashlar oshsiz kelsa, oshqa isam yapani chaqirg'iz. Lekin ustoqmashi bilan kelsin, yami? Neyse. Ev. Hayda. Min pişirdim da benim nişeptir ez buldu öyle bu. Da az bo'lib qilamiz. Qo'yish sadrimi? Yani ne ko'proq desin. Yani kubra yani ki Mana sen bereketli. mana bu salatga, desak bu salatga salatdir. Yara. To'g'rimi? Men sening mana bu oshingni boshlab qo'yib qo'yim. Eng birinchi Bu oshga probusalı. Bu gulash. bu gulash. Gulash o'g'irman shunday universal rizq. Ana birinchi osh itda qo'llanadi, ikkinchi osh itda qo'llanadi. Ey. Shu pasi ozroq bo'lsa ikkinchi osh, Ey. shu pasi ko'proq bo'lsa birinchi osh. Şurpalı bu sezrek temnirek bular. İşik diyesiz şoya bola. İşik tilisiz. Evet. Şulay ikli berengiler rizq. Lekin bunda bir ko'p tamlatkishlar, buning texnologiyasi butunlay o'zga. Onun mene suları ezrek bolsa tağında Barışların men alıp qaytdim bo'lak etib Barda o'rinda, Temlikishlarni. barda o'rinda, barda tartibda Min bir şak. Bular sen aşık Bittamli bo'lgan qizila yetarlik. Salat nezginiz. Yo'q, salat qo'yib qo'ygan bitim. Men sen aytgan onam vinograddan birga qo'yib qo'ygan kerak. O gerek şolay. Mene eğer de siz granat bilen yasasanız, onun mene granat legirge teyişinki onun mene Bizim temi var, eşkil temi. Men birga turishdim. Agar da bir necha qo'noq kelsa, har birisine vinogradlarni ayrim solar kerakmi? Mene sen bir vinograd. Mene men şuna ko'ra aytam granat salarga mümkün. Granat bo'lgan tağında pikantnirak bo'lar. Temnirek. Temi bo'lirga teyiş. Mene. Men bir şak. Gafet bulat. Bo'lgan bit bu. Неужели? Aytdim ish yaşlarsta. Bulat. Vinogradsız da bik bara bu. Yarar bir evet. Vinogradı bilen bir türlü tem. Vinogradsız buna qo'yib qo'ydim, betine ikkinchi. Eski kesh. Shaq. Ya. Hozir men bunda verdikt chiqarga teyish. Tamli kirash bo'lg'achtiga qo'ysa kirasham, agar qo'ysa jinga, qo'ysa jingila. Yo'q endi yo'q. Aldim albatta. Men bilem aniga mira birda o'ylama, birdan aytma, men Yo'q. Har biringizning rizqi o'z o'rnida. Shunga ko'ra endi men anili, qizli bu topshiriqda bir nechta ayrim jinguvchi chiqara olmayman da. Ikkingizda unganlar, ikkingizda bo'lganlar. Shunday ungan qiz o'stirganga anisi, ungan o'zlari shunday tiqmachlar bosib ketirgan. Shu g'odigina, g'odigina kebegimi? Lekin shunday tamli, shunday to'qliqlar. Rizq pishirib silag'ani uchun sizga rahmat desam yapam. Lekin senga rahmat. Har vaqt chaqirtirib turasың turli retseptlar bilan. Endi albatta bizning tomoshachilarimizga rahmat. Hozir sponsorlarimizning bo'laklari. Ikkingizga da ular bor. Chunki siz bilumcha bir yurtda yashamaysiz, bir fatirda shulay bit. Samyapa. Mana bu qara metal sovuqchi zavodi oshiq aslida jamoatdan mermer islikli, mana shunday innovatsion islikli tava sizniki bo'ladi. Bek zo'r rahmat, bek zo'r rahmat. Ne qilishdi? Azin badin dedi. Kimlarga bo'lay ekan bunday tag'in rizqlar pishirgan. Albatta biz bizning ishlar har vaqt Bek zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat o'zingizga chaqiruvingiz uchun shulay zo'rlab chaqiruvingiz uchun rahmat. Ishlaringiz o'ng'ishli bo'lsin har vaqtda da. Bek yaratib qaraymiz, nelar har vaqtda da. Rahmat sizga hurmatli do'stlar. Bulat sina rahmat chaqirganing uchun. Bugun bek ko'ngilli o'zda deb aytirga bo'lay bit. Sen bilan bir ko'p siyashmadik lekin. Yo'q. Men bekal birinchigina keluvim. Pishiriq jamaat mana shunday eski qishmat tavalarда rizqlaringiz bek tamli bo'lar. Temli jandırmayı şu halaybat men o'zimda bor men sizning endi tegiga olib ketaman Alloh bersa. Allah versa. Ya, tag'in bir qazor rahmat kelganingiz uchun, retseptlar uchun, endi tomoshachilarga rahmat etganimcha kuzatganlari uchun. Shu bilan topshirig'imiz bugunga tamom. Tamli yashik, tamli oshiq, tamli kurash topshirig'ini TMTV telekanalidan har doim kuzatib borasiz. Sog' bo'linglar. Esen sağ olsun.